Соломыңны түлә дә тынычлап йокла дигән гыйбарә киң таралса да, күпләр әлеге эшне соңгы көнгәчә суза. Ләкин ничек кенә булса да, дәүләт алдындагы бурычны капларга туры килә. Мне транспортный налог келгәне. И за землю. Действительно, элек кыягаз буенча түләделәр. Минем даже вот минем возраст, мне 67 яшь, я мне советую через онлайн. Мне немножко вот это сам поработать даже, не надо там курсы проходить какие-то и прочее. Өзің бұтырасың, шолт, хотя бы бір бармақ қыланы, и үйренесің. Имущественный налог и жер налога. Овыйныкын түләдім, так, опаныкын түләдім деп әйтем инде. Түледік инде. Ну, жерге инде, жерге үйге. Ә нәрсә ярдәмендә түләдегез? Почтадамы? Не, банкка менеп түледім. Минем әби бухгалтер барысында төлеп бара. Ол аңды не түгел. Ә кайда түлисез? Почтадамы, интернет ашамы? Үзе белә ул, без интернет белән йөрмибез, почтага барабыз, сразу наличный бирәбез. Интернетны безгә хәзер белмибез, ничек басарга икән. 1 декабрьгә кадәр миллек җир һәм транспорт салымнарын түләргә кирәк. 2 декабрьдән салым хезмәте түләү вакыты чыккан өчен аны түләүчеләргә пенялар билгели башлаячак.